Ушу көндәрдә районыбызда мәртәбәле һәм мөһим вакыйга булып узды. Лайыклы балалар тәрбияләү сәясәтләргә әсәлек даны медалы тапшырылды. Һуңгы елларда төбәктә күп балалы гаиләләр өчен барлык шарттар да булдырылган. Төрле льготалар, субсидиялар, шулай ук балаларның һау-сәламәт булып үсүләре өчен зур хәстәрлек күрелә. Ушы юнәлештәрдә максатлы программалар кабул ителеп, тормышка ашырыла. Әсәлек даны медалын ел һайын республика башлыгы үзе тапшыра ине. Быел иһә Байтимировтар һәм Кәримовтар гаиләһенә медалды районыбыз башлыгы Гайса Гыйлметдин улы кулынан алу бәхете тейде. Хотелось бы, чтобы вы, Ольга Владимировна, сюда приходили с мужем, вместе приходили на свадьбу своих детей, регистрацию 7 раз. И 8-й раз пришли, чтобы совместной жизни 50 лет с мужем. Со всеми детьми и внуками. Хорошо. Славя Сергея Карабаева, Каримова, Славя Алтын мәртәбә, ошонда мұраққадлары өтіп едікіле, кеуге регистрация келеген. Уже можете еще было того, конечно, можете еще больше, но у нас или яш совместной жизни, или ел бірге яшәгәнлегендей, алтын туйылды, шунда килеп үткәргә булды. Рәйел Рәшит улы һәм Ольга Владимир кызы Байтимировтар гаиләһендә 7 бала, 4 кыз һәм 3 ул тәрбияләнә. Уларның шәхси хуҗалыктары бар, мал туар тоталар. Сибир тарафтарында эштә булу сәбәпле гаилә башлыгы был күркәм сарала катнаша алманы. Аталары эштә сакта, балаларым минең уң кулым тей, бәхетле әсә Ольга Владимир кызы. Очень понравился концерт, было уделено много внимания. Спасибо государству за поддержку, чтобы не боялись воспитывать много детей, создавать большую семью. Это не так трудно, как кажется. 5 кыз һәм 1 ул үсә. Кәрим Минулла улы һәм Зөлфия Фәһим кызы Кәримовтарның гаиләһендә. Тату, егәрле гаилә күпләп кош-корт, мал туар асрай. Зөлфия Фәһим кызы өчен был көн икеләтә куанычлы булгандыр. Сөнки әсәлек даны медалын алу уның 35 яшьлек юбилее менән тап килде. Тапһыннар, диванмаһыннар. Бер кыенлыгы ла юк. Безләр өйрәнгәнбез инде күмәк. Бер-икәүбез кәрсәләренә кунакка китһәләр, кыен булып тора. Бергәләп эштә эшләйбез. Ашарга ла бешерәбез. Зурлары ярдәм итә. Сарыга район мәдәният һарае хезмәткәрләре әзерләгән концерт номерлары яместәне. Кайгы хәсрәттәр күрмәйсә, беркемгәләр әйтмәйсә, яшәйек төйенеп генә. Балгыз гөлгә корт кунмас, балагыз йортка кот кунмас дей халык мәкале. Һәр ата-әсәнең тормышын нурга күмеп, балалар дөньяга килһен. Йортларыбызда сабыйларыбызның бәхетле көлүе яңгырап торһын.